Эфирдә яңалыклар атналык программасы чыгарылышы студиядә Ләйсән Сәйтова, хәерле кеш, алдагы ярты сәгатьтә. Хатын-кызлар тормыш визәге, җитәкчеләр гүзәл затларны котлады. Инженер-технологларның производствадагы роле. Менә монда начальник отделения килгән, карап, тикшереп, начальник цехы укып, ничек эшләгәннәрен бөтенсен белеп торабыз инде. Изопрен мономерлар заводында җитештерү куәтләрен арттыру эше дәвам итә. Шатлыклы хәбәр. Мондый капитальный ремонт булуы. Балалар хастаханәсенең яңа туган балаларны дәвалау корпусында капиталь ремонт бара. Язны ел фасылларының иң гүзәл чыры дисәләр, аның чәчәге дип хатын-кызларны атыйлар. Нәкъ менә шушы күңелләрне җилкенергә мәҗбүр иткән, өметсезгә көч биргән, табигатьне кышкы йокыдан уяткан кышкайларын туган ягына кайтарган айда язның беренче бәйрәме билгеләнгән. Ул халыкара хатын-кызлар көне. Елына бер генә көн булса да, аны зурлап уздыралар. Нефтехим җәмгыятендә дә 8 март бәйрәме колачлы үтә. Бәйрәм алдыннан компанияның алдынгы актив хатын-кызларын хөрмәтлиләр, бүләкләр тапшырыла, рәхмәт сүзләре җиткерелә. Андыйлар бездә аз түгел. Бүген компанияның актлар залы сәхнәсенә күтәрелүче хатын-кызларның йөзләреннән нур балкып тора иде. Теманы хәбәрчеләр без дәвам итә. Бүген компанияның идарә бирәсе актлар залында хатын-кызлар көненә багышланган тантана узды. Анда җәмгыятьтә эшләүче хезмәт алдынгылары, актив гүзәл затлар кунакка чакырылган иде. Аларны ир-егетләр чәчәк бирәннәре белән каршы алды. Мондый игътибар хезмәт кемгә ашамас икән? Шуңа да һәр кайсы бәйрәм күтәренкелек белән залга узды. Иртән торганда ук мин инде шундый күңелле настроение белән тордым, менә бәйрәмчә. Менә ничектер ощущениелар дип әйтәм инде, бөтенләй икенче инде менә 7 март, 8 март алдыннан. Все-таки кышлар да хәзер матур сайры, яз шәп иде инде безнең инде. Сулар да матур, карлар матур гына эреп тора, көннәр дә җылынып китә, рәхәт кенә йөрибез инде. Эштә менә бүген күлле генә әйтеп, иртәнге якта башта эшкә барып килдек. Матур гына әйтеп котладылар, ир егетләребез безне күңелле генә әйтеп. Барысы да берсе-берсе бәйрәм белән котлыйлар инде, бик күңелле бәйрәм минем өчен менә. Һәрбер хатын-кыз өчен дә шулар да беләм инде мин. Нефтехим җәмгыяте генераль директоры Азат Бикмурзинның котлау чыгышыннан соң кәефләр тагын да күтәрелгәндер. От всего мужского коллектива, от всех мужчин, от всех работников Нижнекамск нефтехима. Вы, любящие жены, замечательные мамы, которые своим теплом охраняют наш очаг. Спасибо от всей мужской половины. Огромного вам неба хорошего, синего, здоровья и всего самого хорошего. Спасибо вам. Теләкләргә өстәп улы эшләрендә аеруча зур уңышка ирешкән бер төркем хатын-кызга дипломнар һәм бүләкләр тапшырды. Аны сәхнәдә үзешчән сәнгать коллективлары, җырчылар алыштырды. Һәр чыгыш бәйрәм хисләре белән сугарылган иде. Котлау теләкләре бәйрәм тантанасы тамамлангач та дәвам итте. Безнең менә оешмада бик күп хатын-кыз эшлиләр. Һәм беренче чиратта эшләре турында әйткәндә, алар бик тырышлар, бик җаваплы карыйлар үз эшләренә. Һәм әле эш белән генә менә туктамыйча, алар әле җәмәгать эшләрендә бик актив катнашалар. Шулай ук спортта бик актив катнашалар. Шуңа күрә мөмкинлектән файдаланып, менә бу олы зур язның беренче матур бәйрәме белән безнең хөрмәтле хатын-кызларыбызны чын күңелемнән тәбрик итәм. Аларга беренче чиратта билгеле исәнлек-саулык телимен. Гаилә бәхет тилимен, эшләр дәвамлышлар тилимен. Һәр вакыт шулай матур, якты булсыннар. Һәр вакыт аларны якыннары, дуслары, туганнары шатлыклы хәбәрләр белән сөендереп торсыннар иде. Бәхетле булсыннар. Нурсәк Абдуллина, Артур Давлекаев, Нефтехим каналы. Олигомерлар заводы коллективы һәр бәйрәмне диярлек заводта билгеләп уза. Бу инде аларның матур традициягә кергән. Быел алар ике бәйрәмне берләштерергә булган. Завод директоры алдан кайнар нукталарда катнашкан ир-егетләрне аннары эштә хезмәтләре белән алдынгылар рәтендә булган хатын-кызларны котлады. Тулырак хәбәрчеләребез язмасында. Бүген заводта 8-дән артык кеше эшләй. Базар мөнәсәбәтләре гел үзгәреп торса да, производство анда тоткан урынын югалтмый. Күптән түгел чит ил товарларын алмаштыру максатыннан монда яңа төр продукцияләр җитештерә башладылар. Яңа производстволар сафка басты. Эшләре дә уңышлы бара. Шуңа барлык бәйрәмнәрне күтәренке кәеф, зур өметләр белән каршы алалар. Мин монда 86 елдан бирле эшләм. Башта 9 сыйныф иде, хәзер 20-нче, инде 30 ел эшләм инде шушы сыйныфта. Курыкмаенча эшләй башларга, белмәгәнеңне сорарга, алар атлардан күбрәк эшләгәннәрдән алар барсында өйрәтәләр. Монда безнең коллектив яхшы.
Завод директоры Рустам Галимов залдагы ир егетләрне узган, ә хатын-кызларның якынлашып килүче бәйрәмнәре белән котлады. Ул хезмәттә җәмәгать эшендә үзләрен яхшы яктан күрсәткән хезмәткәрләргә мактау грамоталары һәм акчалата премияләр тапшырды. Җылы теләкләрен җиткерде. Әйе, коллектив ул үзе бер гаилә кебек. Вакытында әйткән җылы сүз дә кешенең күңелен күтәреп җибәрә. Бу үз чиратында хезмәткәрдә коллективка карата яхшы фикер тудыра. Котлаулар концерт номерлары белән үрелеп барды. Чыгышлар Алигамерлар заводы хезмәткәрләренә бигрәк ташады. Бу аларның елмайган йөзләрендә чагылды. Нефтехим җәмгыяте генераль директорының узган атнада үткәрелгән киңәшмәсендә сүз производство планнарын үтәлеше һәм башкарасы эшләр турында барды. Анда этилен оксид заводы директоры Вячеслав Краснов үзен җитәкләгән коллективның эше буенча хисап тотты. 2016 елда этилен оксид заводында продукция җитештерү буенча билгеләнгән планнар тулысынча үтәлгән. Коллектив чыгым нормаларын киметү буенча нәтиҗәле эшен дәвам итә. Завод директоры Вячеслав Краснов әйтүенчә, 2017 елда шул максаттан 4 чараны тормышка ашыру планлаштырыла. Шуның нәтиҗәсендә позиция буенча чыгым нормаларының кимеуі һәм әлеге чараларның икътисади нәтиҗәлелеге тулайым алганда 18 миллион сум тәшкил итәр дип көтелә. Чыгыш ясаучы агымдагы елның гыйнварында да продукция, аерым алганда гликольләр, катализатор җитештерү күләме узган елның шул чыру белән чагыштырганда артуын билгеләп үтте. Хисап чорында завод стабиль эшләгән технология һәм сәнәгать куркынычсызлыгы өлкәсендә таләпләрдән читкә тайпылу очракларына юл куелмаган. Этилен оксы заводында бик тырыш уңган кешеләр хезмәт куя биредә. Технологик режим белән идарә итү системалары яңартыла, заманча җиһаз җайланмалар монтажлана, җитештерү технологиясын камилләштерү юнәлешендә дә чаралар күрелә. Планнан тыш туктаулары юк. Гомумән, этилен оксы заводы коллективы заман белән бер аякта атлый. Анда җитештерелгән продуктлар шимал буларак үз производстволарында, шулай ук олигомерлар һәм СПС заводларында кулланыла. Бүгенге тапшыруыбызда компаниядә эшләүче инженер-технологларның хезмәтен яктыртырга булдык. Аларның производство Ствадағы ролен ашық қойсыбыз келді. Бұл мақсаттан заводның 24.06 сыхына ел тұттық. Производствоның үзіне аяқ басқанчы 24.06 сықта ұзақ еллар инженер-технолог болып ұшлаушы Гүлнара Фәрхетдинова янына кірдік. Аның эш урыны заводның элеккеге идара бинасында орнашқан. Біз келіп кіргенде қағазларға көміліп отчетлар тізі еді. Белгеч заводқа 1979 елда эшкә урнаша. Сөйләшә башлаган чук, ул елларны искә алды. Цех әле җибәрелмәгән иде, тизелләгенә иде әле. Шуңа күрә күп кешеләрне инде, миндә шулар белән элек КМСО дигән отрядлар бар иде. Яшьләр шунда эшлиләр иде, тизелешләрдә. Мине шунда җибәрделәр. Анда мин бетончыцы булып эшләдем. Икенче зонында заводлар тизегәндә инде бетон ташыдык. Аннары заводны җибәрә башлагач, 80-нче елны кире кайттык. Анда мине механик янына куйдылар, паспортлар белән әзерәк әзерләнергә инде. Аннары инде сменага чыктым, цех җибәрелгәч. 80-нче елның 1 декабреннән мин инде менә бу цехта технолог булып эшлим. Аннары үзенең бурычлары белән таныштырды. Безнең цехта бик күп реконструкция итте. Монда безнең чит илләрдән дә килеп тарелкаларын алыштырдылар, насадкаларга колонналарда, анда газопасныйларда күп кенә вакыт торырга туры килде. Аннан соң менә шушы үзгәрешләрне инструкцияларга кертә идек. Аналитический контроль дип әйтәбез инде, режимный листларны. Хәзер безнең режимный листлар инде бер производствода гына калды. Гликольда хәзер автоматически бара инде. Аны аяхрында распечатывать кына әйтәбез. Целозошта әле пока язалар әле. Аларны тикшерәбез. Инженер-технолог хезмәте турында бераз танышкач, аның белән этиленгликоль производствосына юл тоттык. Исегезгә төшерәбез, 1977 елда нигез салынып, 80-нче елларда эшләп киткән 24.06 сык этилен оксид заводында төп сыкларның берсе. Ул этиленгликольләр һәм этилцелозол җитештерү производстволарыннан тора. Биредә барлыгы 8 төрле товарлыклы продукция җитештерелә. Этиленгликольләр производствосының еллык куәте 60,000 тонна булса, дөнья күләм базардан асрау арту белән бәйле рәвештә, хәзер үзләштерелгән куәт 2 тапкырга арттырыла. Безнең бигрәк тә режим бите кызыксындырды. Аның белән таныштыру максатыннан Гөлнара безне машинист бүлмәсенә алып керде. Бірінші үзе дә тикшерүләр уздырды. Аларның менә бар режимны листлары, алар монда насослар нинди давление белән, нинди температуралар белән эшли икән язып баралар сәгать сайын. Тикшерүп тә бара, аннары һәрбер насос
эшләргә тиеш үзенең определенное давление белән. Аннан соң насосларның манометрларын тикшереп торырга кирәк. Давлениелары нормальный булырга тиеш инде. Кирәкле диапазонда. Монда нәрсә эшләгән, нәрсәләр булган, алар язалар. Без инде карыйбыз аларны. Һәрбер менә монда начальник отделения килгән, карап, тикшереп, начальник цехы укып, ничек эшләгәннәрен бөтенсен белеп торабыз инде. Бу режимны листларны алар ай саен, көн саен тутыралар. И ай беткәч инде без алып китеп, аларны архивка бирәбез. Алар анда саклана бер ел буенча. Аннары документларны тикшерү максатыннан цехның оператор бүлмәсенә юл алдык. Ике производственның аппаратчаларының эш урыны бер түбә астында булуын да искәртеп үттек. Монда да тәҗрибәле белгеч журналларны һәм кирәкле эшләрнең вакытында башкарылуын тикшерде. Шул арада хезмәттәшләреннән Гөлнара Фәрхетдинова турында сораштык. Ул безнең цехның технологы буларак, бөтен технологический документацияны кул аркылы үтә, бөтен яңа технология кертелү белән яңа документация ясап башлагач, анда бөтен үзгәрешләрне аның Олы ана акылы белән эшләтергә эшләр. Тек технологның бөтен эше ул безнең технологик режимны контрольдә тоту инде, мониторинг, расходный нормаларны тикшерп тору, бөтен безнең көн рәвешендә, айлар рәвешендә чыгарылган бөтен продукция дигән шикелле отчетнысын алып бару бөтен саның өстендә. 8 март халыкара хатын-кызлар көне бәйрәменең уеннан бүлекче начальнигы гүзәл затларны котлады. Нижнекамск нефтегимда, Нижнекамскта яшәүче бөтен хатын-кызларны бу хатын-кызлар бәйрәме белән 8 март белән котлыйсым килә. Рәхәт яшәгез, җимеш ашагыз, бәхетле булыгыз. Рәхмәт сезгә бу дөньяда булганыгыз өчен. Без дә үз чиратыбызда хатын-кызларны бәйрәм белән котлыйбыз. Гөлнара Фәрхетдинова турында сөйләвебез дә очраклы түгел иде. Ул узак еллар производствода эшләгән, ике ул тәрбияләп үстергән. Заводтагылар сыр итеп кенә әйттеләр. Аны алыштырырдай белгеч юк икән әле биредә. Айрат Мөхәммәтханов, Ләйсән Саитова, Нефтехим каналы. Узган атнада компанияның идәрә бинасында ел инженеры 2016 бөтен Россия конкурсының икенче турында җиңүчеләрне котладылар. Профессиональ инженерлар версиясе буенча стирол һәм полиэфирлы сумалалар заводының цех начальнигы урынбасары Николай Батин һәм синтетик каучук заводының цех начальнигы Валерий Жуков ел инженеры конкурсы лауреаты исеменә лаек булды. Аларга тантаналы шартларда лауреат дипломы һәм медале, Россиянең профессиональ инженеры күкрәк билгесе һәм әлеге мактаулы исем бирелүе турында сертификат тапшырылды. Изопрен мономерлар заводында җитештерүчәнлекне арттыру буенча кабул ителгән программаны тормышка ашыру эшләре дәвам итә. Бу берничә елга исәпләнгән программа һәм үз эченә заводның технология цехларында чаралар планын ала. Моннан берничә ел элек изопрен синтезлау узелында өстәмә реактор, триметилкарбинол һәм диметилдиоксан синтезы узелларында да өстәмә реакторлар урнаштырылган. Пиранлы фракция торкалы узел үзгәртеп корыла. Булары инде тормышка ашырылган. Хәбәрчеләребез бүген 8-нче цехта барган эшләр белән таныштыра. Заводның төп технология цехлары территорияләрендә җитештерү куәтләрен арттыру программасы буенча эш фронты җәелдерелгән. Аларның кайберләре турында инде сөйләдек тә. Бүген без 1808 цехта. Ул моннан 10 еллар элек зур булмаган 3 цехны берләштерү нәтиҗәсендә барлыкка килә. Шуңа да аның территориясе зур, узеллары да берничә. Безнең цех 4 установкадан тора. Берсендә 1806 цехтан килә торган изопрен чистарту башында. ИФ-8 установкасы, анда ВПП дигән әйберенең разложениесен үткәрелә. ИФ-7 ул безнең склад, шунда бөтен әйбер килә. Һәм ИФ-11 анда аммиачный холк чыгарабыз. Мәдинә Мингалиева бу цехны көйләп җибәрүчеләрендә катнашкан. Ул еллар аның хәтерендә саклана. Без килгәндә, без эшкә урнашканда күп раз пусканалар кешеләре бар иде, продукт принимать иттеләр инде. Шуңа күрә башыннан ахырына кадәр күрдек инде бу заводны. Җибәрелдә катнаштык. Аман шунда эшлим менә. Контакт газны суыту и кайнар су белән пар әзерләү үзәлендә эшлим менә. Кайнар су инде тоже бүтән цехларга, тоже аппаратларны жылтырга. Продукцияны жылтып, тиешле температурага җиткерүшен кирәк. Ә цехта югары сыйфатлы изопрен җитештерелә. Безнең цехтан соң изопрен сказал бы на дживерле, анда синтетический каучук ясаланардан. Сырье бизнес цехка мен 806 цехтан киле.
Безнең цехта колонналарда уже 99% арткан содержание изопрен чыгары бар. Нефтехимнең изопрен мономерлар заводы Россиянең изопрен каучугы производствосы өчен чимал җитештерүче иң зур предприятие булып санала. Дөньяда җитештергән изопреннең 20%-ка якыны нефтехимга туры килә. Әлеге өлешне арттыру өчен җитештерү куәтләрен арттыру һәм сыйфатны күтәрү таләп ителә. Заводта алып барылган эшләрнең асылы шуннан гыйбарат. 8-нче цехта, мәсәлән, 3 объектта яңа технология җиһазлар монтажланачак. Инде аның кайберләре урнаштырылганда. Хәзерге вакытта цехның 3 объектында эшләр алып барыла, фундаментлар яңа ясала, яңа оборудованиега, операторныйларда реконструкция бара. Яңа оборудование, яңа колонналар куела, яңа теплообменный аппаратлар һәм насослар. Компанияда нинди генә үзгәртеп кору, техник кораландыру эшләре планлаштырылмасын, аның бер пункты тирә-як мөхитне саклауга кагыла. Бу сыкта искәрмә түгел. Табигатны саклау буенча безнең эшләр тоже алып барыла, яңа теплообменниклар куела дигән иде, маған кайберләре уже су суыта торган була, химзагрязненный истокка җибәрә торган, шул яктан тоже эшләр алып барыла бездә. Цех начальник әйтеп үткәнчә, шушы программа кысаларында цехның операторлар бүлмәләрен үзгәртеп коралар. Бу беренче чиратта хезмәткәрләрнең эш шартларын яхшырту белән бәйле. Бу операторны да элекке шиттагы приборларны алып, хәзер яңа сыналар күтәрелде һәм монда идарә итү системасы яңартыла. Ул системалар аерым стена артында булачак. Монда эшчеләр алдында компьютерлар гына була безнең. Техник кораландыру эшләре тәмамлангач, ә ул быелга планлаштырылган заводның җитештерүчәнлеге бермә-бер артачак. Шул вакытта чыгымнар һәм продукциянең үз кыйммәте кимер дип көтелә. Нурисә Габдуллина, Ләйсән Сәйтова, Нефтехим каналы. 3 мартта Казанда Нефтехим җәмгыяте директорлар советының чираттагы утырышы узды. Директорлар советы 2016 ел йомгаклары буенча Нефтехим җәмгыятенең еллык бухгалтерлык отчетын шул исәптән финанс йомгаклары турындагы отчетын раслады. 2016 ел йомгаклары буенча Түбән Кама Нефтехим акционерлык җәмгыяте тарафыннан Татарстан Республикасының консолидацияләнгән бюджетына салым һәм җыемнарның фактик түләнүе турындагы мәгълүматны исәп калды. Республика бюджетына түләнгән салым һәм җыемнарның тулаем суммасы 8 миллиард 969 миллион 224 мең сум тәшкил иткән. Нефтехим җәмгыятенең төп һөнәр иясе кем дигән сорауга җавап бирү кыен, чөнки кайсы хезмәтләрне алсаң да ул әһәмиятле. Шулай да технологик процесс белән идарә итүчеләр дип аппаратчыларны атарга мөмкин, шунлыктан аларның белем капчыгы зур булырга тиеш. Синтетик каучук заводы яш аппаратчыларның һөнәри осталык бәйгесендә катнашкан хәбәрчеләребез дә шулай ди. Бүген конкурста булачак теорик, як теоретик якта күрсәткән конкурсда сорауларга җавап җыела компьютердан бирелә, яңары практик якта, практик яктан торбаны ремонтка әзерләү буенча фланец арасына заглушкалар кую буенча практик ярыш булачак. Шунда инде теоретик ярыш буенча кемнең ничек күпме процентта дөрес яу бергәннәр карыйлар, анда инде шуның буенча баллар билгеләнә. Әбәйге шәһәребезнең нефть химиясе көллиятендә узды. Теория өлешендә катлаулы технологик схемаларны дөрес укый белү, беренче медицина ярдәме күрсәтү, хезмәтне саклау, сәнәгать куркынычсызлыгы һәм башка күп кенә сорауларга бернинди төртүләрсез җавап бирергә тиеш булды яш белгечләр. Яш категориясенә керсәләр дә, кайберләренең 5 елдан артык хезмәт стажы бар икән инде. Теоретик сорауларда мин бик яхшы җавап бирмәдем, анда зирәк ошибкалар бар иде. Кайберләр миннән күбрәк җыйдылар болар. Ә монда инде менә үземә күрсәтергә тырышырмын, күбрәк балл җыеп, бәлки җиңәргә дә булыр әле, барабыз. Эш безнең авыр түгел ул. Аурак менә бу бөтен правилларны өйрәнү, техрегламентларны, схемаларны өйрәнү, экзаменнар бирү. Безне бик күп укыталар, бик күп экзаменнар алалар бездән. Шунсы иң авыр. А үз эше ул өйрәнү беткәч инде авыр түгел, җиңел сыман, естественно. Иң олы нефтехимическое предприятие в Европе. Монда бик әйбәт социальный программалар, квартиралар бирәләр. Бу ярыш дәверендә аларның кайсысы күп нәрсә белә, күп нәрсә өйрәнгәннәр, шуларны бөтенесен күрсәтә. И алдагы таба инде ул кешенең инде һәр кешенең үз дәрәҗәсен күрсәтергә, алга таба үсешенә ачык юл булып тора.
практик яптан инде уйлап торам, аларның инде бөтенесе таныш эшләре, шул бу менә үткәрелә торган практик ярыш, аларны тиз ансык яхшы сифат белән үткәрергә күренде. Конкурсын практик өлешен күпләр бик тиз һәм төгәл итеп башкарып чыкты. Ни дисәң дә, алар синтетик каучук заводында инде беренче елын гына эшләмәй. Ә менә теория сорауларында хаталар җибәрү аркасында җиңүчеләр әтенә керә алмады күпләр. Әлбәттә, һәр ярышның җиңүчеләре һәм бүләкләре була. Егетләр өчен иң зур бүләк булып разряд күтәрү. Ә быел синтетик каучук заводының иң оста яш аппаратчысы исеменә 19 катнашчы арасында 15-тән 16-нчы сыктан Ралиф Низамиев лайык булды. Айрат Мөхәммәтханов, Антон Гребенев, Нефтехим каналы. Фәнни технологик үзәкнең агымсуларны тикшерү лабораториясы производстволарның техник суын анализлый. Моңа җитештерү процессында барлыкка килгән калдык сулар да әйләнештә булганнар да керә. Бу хакта хәбәрчеләребез язмасында. Агым суларны активләмәгә ярдәмендә чистарталар. Шуңа күрә РТМКтагы аның күләме һәм сыйфаты суның сыйфатына турыдан-туры бәйле. Ә менә бу лабораторияда активләннең сыйфаты тикшерелә. Әлеге колба ярдәмендә ләмнең су төбенә утыру тизлеге тикшерелә. Моның да су чистарту процессында әһәмияте бар икән. Икенчедән, биологик чистартылган суның сыйфаты РТМКлардагы активләннең күләменә дә бәйле. Бүгенге көндә актив ләмнең концентрациясе аретенкларда 1-дән 3 граммга кадәр тәшкил итә. Безнең максат аны 4 яки 5 граммга кадәр күтәрү. Шуңа да ләмнең үрчүенә һәм мөхиткә яраклашуына шартлату туры мәсьәләсе дә актуаль булып тора. Беренчә сүз белән актив ләм турында әйтеп китик. Ул сулыклар төбендәге бик вак минерал һәм органик кисәкчекләрдән торган утырма. Аның составында су ашаннар, кыслашыклар, су исемнәр, бактерияләр башлап тора. Аларны елга сулыкларын чистартучы паразитлар белән көрәшүче санитарлар дип атыйлар. Шундый изге эш белән шөгыльләнсәләр дә, аларны микроскопның көчле лупасы аша гына күрергә мөмкин. Эне өчү кадерлегенә әлеге санитарлар сулыклардагы төрле микроблар белән туклана, шул рәвешле суны чистарталар. Без суның составын төрле параметрлар буенча тикшерәбез. Мәсәлән, ХПК, фосфор, фосфаты, аммонин, азот, төрле металлар бар. Аеруча күбрәк игътибарны без фосфор белән аммонин азотка итәбез, чөнки бу параметрлар буенча таләпләр бик зур. Төгәлрәк әйткәндә, агым сулар лабораториясе коллективы тирә-як мохитне саклау максатында предприятиенең агым суларын чистарту технологиясен эшләү белән шөгыльләнә. Шул рәвешле алар производствалардан килгән техник суларның составын тикшерә, нәтиҗәләре буенча тәкъдимнәр кертә. Аратең ташландык суларны чистартуда кулланыла торган җайланма. Анда активлән составында микроорганизмнар тарафыннан судагы органик пычраткыч матдәләр оксидлаштырыла. Бу җайланма биологик сату курылмасында урнашкан. Лаборатория коллективы буста алып барылган үзгәртеп корышларында актив катнашты. Стандарт тикшерүләрдән тыш заманча технологияләр дә кулланылар биредә. Шуларның берсе биостимация дип атала. Бу агым суларны чистарту процессын көйләү һәм биотехнология контрольлек итү технологиясе. Аның ярдәмендә актив ләмнең күләм һәм сифат характеристикалары, ләм составы һәм башкалар билгеләнә, прогноз ясала. Нормалардан читләшү булган чакта БОСның технологларына хәбәр итәләр. Рүсәк Абдуллина, Антон Гребенев, Нефтехим каналы. Түбән Кама балалар хастаханәсенең яңа туган балаларны дәвалау корпусында капиталь ремонт бара. Ул берничә этаптан торачак. Беренчесенә республика бюджетыннан 59 миллион сум акча бүл бирелгән. Эш барышы белән безнең хәбәрчеләребез дә танышып кайтты. Бина төзелгәнгә 3 елдан артык вакыт узган. Монда Түбән Камадан гына түгел, ә Татарстанның башка районнарыннан да 1 яшькә кадәрге сабыйлар дәвалаган. Бу безгә бик шатлыклы хәбәр. Мондай капитальный ремонт булуы, капитальный төзелеш булуы. Монда балалар өчен бөтен условиялар да булачак. Монда уже әниләр һәм бәбиләр бергә ятачаклар. Персонал әниләргә һәм бәбиләргә балаларны ничек итеп дөрес тәрбияләргә, ничек аларны карарга кирәклеген дә өйрәтә алалар бергә. Монда уже бөтен условиялар булачак. Дөрестән дә, бина эчендә кешеләрнең тануы кыен, эш катта да кызыгыш бара. Гадәттә мондый эшләр акча җитмәгәндә генә карлана. Тик бу андый очрак түгел. Дәүләттән дә акчалар бүлеп бирелгән. Биредә су, җылылык һәм канализация системалары тулысынча алмаштырылачак. Палаталар киңәйтеләчәк. Моннан тыш төрле класслар ачу планлаштырыла. Әйтик, әниләргә беренче көннәрдә баланы карау буенча. Эш барышы белән безне төзүчеләр үзләре таныштырды. 20 январь көнне сразу беренче көнне эшне башладык. Хазырга вакытта демонтажная работа, все, батарды уже демонтажная. 8 тонн на артах из чардов мусор, который у нас был. Вот. Хазыр уж отделочник лар шли бизнес. Электрик лар, бутылся. Манда, бизнес, барса, да, бутын. Начинает от вентиляции до канализации, блин. Бар наш сам дал штрафчак, бутын на себя, да, уже. Без
сделал здание, поэтому бутнерса нам надо будет оштрафовать. Терезалар бизнес, стеклопластик везде будет, бутнерса оштраф капитально. Вот. Батарейлар бизнес, биметаллическая была. Бутнерда санузеллар, стольян, хорошая палата, да, бизнес, предусмотрен санузел. Арбажида. Бутнерда гидроизоляция особая, бутнерса санузел, да. Так что, ну, современно, да, барнерсы. Дұрыстен де, бері де косметик ремонтнығына да 18 ел лек ясаған болғандар. Эш тәмамланғаш, палаталарда сабыйлар әнилері білен бірге болашақ. Белгілі, яңаша өзгертілген бөлмелерді тағында оңайлылық артышақ. Икінші қатта орқалдегі пациентлар, әшінші қатта яңа туған сабыйларын орнаштырашақлар. Бұл кішкене балаларға, яңа туған балалар үшін бөлік болашақ, перинаталь өзек. Яңа туған балаларны қайбірлері жетілік мешатуалар. Неданушыны балалар. Ул балаларға итеге ифтару этап ухаживание керек. Кайбер балалар ауру балалар туалар. Онда бу отделениеге салып, балаларның сәламәтлекләрен тикшерәләр. Балалар хәзер пока главный корпусның икенче этажында пока яталып торалар. Әйе, Түбән Камыда соңгы елларда сәламәтлек саклау юнәлешендә күп эшләнә. Мондагы ремонтның тәмамлануын ауруларына түгел, табибларда түземсезлек белән көтә. Чөнки күп вакытларын алар эш урында ауруларны карабыздыра. Әлеге акчалар ремонт өчен генә бүлеп бирелгән. Җитәкчеләр әйтүенчә, медицина җиһазларын алу өчен тагын кимендә 40 миллион сум акча кирәк булачак икән. Ремонт эшләренең сентябрь аена кадәр дәвам иткәнен исәпкә алсак, бу турыда да уйлый башларга кирәктер инде. Айрат Мөхәммәтханов, Артур Дәвлекәев, Нефтехим каналы. Узган атнада безнең хәбәршәребез әнә шулай күрдем программабызны башыннан карый алмаганнар игътибарына. Безнең тапшырулар белән media.inkain.ru сайтыннан таныша аласыз. Мин исә сезнең белән саубуллашам. Бәйрәм атнасы күңелле үтсен. Үзебезнең Нефтехим медиа җәмгыяте исеменнән барлык гүзәл затларны язның беренче бәйрәме хатын-кызлар көне белән тәбрик итәбез. Сөенеп, елмаеп яшәгез. Милые, загадочные, добрые, неповторимые и целеустремленные. Какой красочный эпитет ни возьми, он обязательно подойдет для того, чтобы описать представительниц прекрасной половины человечества. Вы самое нежное и вместе с тем сильное чудо природы. Вы хранительница тепла в наших домах, заботливые матери наших детей. Вы те, кому мы будем благодарны всю свою жизнь. Девушки, женщины, бабушки. Мы поздравляем вас с этим великолепным праздником. Международным женским днем. Пусть сегодня ласковое весеннее солнышко согреет вас своими нежными лучами. Прекрасные и благоухающие цветы зачаруют своим волшебным ароматом. Теплые улыбки и любящие глаза ваших близких и родных радуют сердце. А счастье, удача и любовь уследуют рядом всю долгую счастливую жизнь. Мы желаем вам ласковых мужских объятий. Головокружительной карьеры. Любимых увлечений. Семейной стабильности. Ярких впечатлений. Финансовой независимости. Счастливых улыбок. И много-много таких волшебных дней, как этот великолепный женский праздник 8 марта. Поздравляем! 8 марта! We're